көн күрү өчен кирәк яраклар төялгән автобус республика гуманитар штабына юл тотты. Илеш районында яшәүчеләр дә Донецк һәм Луганск халык республикаларында һәм гомумән Украинада барган вакыйгаларга битараф калмады. Менә инде 3нче мәртәбә гуманитар ярдәм тупланып, аянычлы хәлдә булганнарга узатылды. Ярдәм Илештәге Бердәм Русия партиясе каршындагы иҗтимагый ярдәм штабы базасында туплана. Район халкы әйтергә кирәк, урындагы биләмәләрдә яшәүчеләрдә көн саен диярлек иң кирәкле әйберләрне китерә. Кешеләр ашыгыч рәвештә үз йортларыннан чыгып киткәннәрен барыбыз да яхшы аңлый. Ярдәм кулы сузучыларга мең рәхмәт ди район советы секретаре Игорь Никифоров. Безнең халыкның чит кайгыга битараф кала торган гадәте юк. Biz көріп тұрабыз, иштеп барабыз. Луганский халык республикасында, Донецк халык республикасында тыныч тормыш алып барган кешеләр, балалар, өлкәннәр барысы да бик авыр хәлдә бүгенге көнне. Бөтен Россия политик партия Бердәм Россия мөрәҗәгате белән безнең илебездә, шулай ук Башкортстан үзебезнең республикабызда гуманитар ярдәм күрсәтү акциясы алып барыла. Biz de İliş rayon partiyanın şuşu бүлікшәсе белән актив катнаштык. Өзебезнең орындагы, авыллардагы партияның бүлікшәләренә эндәштек. Үз чиратында инде безнең авылларда, авыл халкы арасында аңлату эше алып барылды. Бик күп өлкәннәребез, бик күп авылда тормыш алып барган иптәшләребез бу акцияга үз теләге белән катнаштылар. Кемдер инде бик зурлап ярдәм бердиләр зур суммаларга, кемнәрдер мөмкинчелегенә карап 1 кило, 2 кило карабыдай ярмасы, шикәр, кымбагыш мае сымак әйберләр мөмкинчелекләренә карап китерделәр. Алар арасында инде зур күләмле китергәннәрне дә әйтәсем килә. Исанбай авыл советы гомумән бик зур монда ярдәм китереп алып бирделәр. Илеш авылыннан безнең Латыпов Илфат Авир улы Менә 30 килолап бал китереп тапшырды. Шуннан калганнарын барсында айрым-айрым шотлап әйтәсем килмәй, гомумән райондашларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең райондашларыбыз тарафыннан 3нче гуманитар конвойга бирергә әйберләр менә тупланды. Сез күрәсез аларны. Һәммәсе 100гә якын коробка булды ул. Гомум авырлыгы 1000 килога якын булды. Безнең бу ярдәмебез инде вакытында барып җитәр. Һәм инде тугандаш халыкларыбыз шушы республикада безнең ярдәмебезне күреп, аларның күңелләре күтәрелеп, тагын да тормыш дәртләре артыр дигән теләкләрне әйтәсем килә. Безнең хәстәрлек волонтерлар штабы әгъзалары көн саен диярлек җыелган беренче кирәк яракларны тутыруда һәм сортировкалауда катнашалар. Штабка нигездә узак сакланучы продуктларны, чәй, шикәр, макарон эшләнмәләре, он, печенье, ярма, бал, консерва, кофе, балалар азык түлеге китерәләр. Шулай ук шәхси гигиена, сөлге, балалар һәм өлкәннәр киемнәре, урын, җир әйберләре, көнкүреш техникасы, электр чәйникләре, савыт, саба да алып киләләр. Бүген безгә тыныч, дустанә атмосфераны саклап калу, кешелеклелекне югалтмау, күп милләтле халкыбызның үзара ярдәм, мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек белән һәр вакытта да көчле булуын күрсәтү мөһим. Авырлык кайгыны бергә күтәргәндә генә җиңел ул. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.